Bu günde mektemizde kapital tüzüklendiriş işleri bara. Bizning indi bu iş barışında şu mektemizden tışkı fasadın yoңartı qaralgan tübeni oluşturduk. Birinci etaş, ikinci etaş idenleri, düşenleri, sınaları yoңarttan çıkana, şulay olgunca terezeler, ишекler oluşuna. Demek iş barışında indi bizning borliq işte yoңarttan işler ersek de bolar, mektepte bizning tüzüşçilerinin pulları tüymegen birgen sınavda qalgan. Алексей Сурович, я прораб этого объекта, СОШ Ядыгерь. Объект начался с 12 января, в процессе все работа производится. Производим внутренние и наружные отделочные работы. Фасад, кровлю, крышу, канализацию, воду, отопление, проводку, слаботочку. Приведем новую систему питьевой воды с котельной в школу. Зурсардык гимназиясында безнең менә капиталь ремонт бара. Ремонтны башкара безнең стройком оешмасы. 3-нче этаждан безнең февраль аенда ук ремонтка тотындылар инде 3-нче этажда. Сәстичный хәзер безнең 3-нче этаж тамамланды. Аның стеналары, ишекләре, тәрәзәләре, идәннәре, барлык электр шелтәре, сулары алмашынды. Хәзер шулай ук 2-нче этажда бара безнең ремонт эшләре төгәлләнеп килә. И 1-нче этажда безнең основной эш бара инде. Фасад безнең яртылаштышланды, түбәләр ябылып бетте менә. Шундый эшләр алып барыла Зурсардык гимназиясендә.